Сәбәпләр алар бик күп төрле була инде. Буларның иң основаларының гына әйтеп китик. Балаларга килгәндә инде ул ата-аналарның күз колак булмавы. Балаларны алып килгәнсез икән су буена, сез аларны күзегездән ычкындырырга тиеш түгел. Икенчесе ул безнең төрле кабартылган матрасларга, төрле коткару чараларына резиновый кабартып ясалган күп итеп ышану. Кайбер аналар кабарта даган, утыртып җибәрә балаларын. Аңа ышанырга ярамый. Алар сертификация үтмәгән. Шуңа күрә любой вакытта алар һавасын чыгарып батырга мөмкин. Яшүсмерләргә килгәндә инде ул тыелган җирләрдә. Бу көннәрдә генә Теләче районының Макс күлендә 19 яшьлек кыз батып үлде. Нәкъ менә шул йөзә белмәгәнлектән балаларның кабартылган буҗрасына ышанып кергән ул суга һәм койга. Әтияне карап тора алмый 19 яшьлек кыз инде ул. Әмма әлеге дә баягы шул менә кабартылган буҗра аркасында суга батып үлде. Әйе, дәвам итегез. Һәм яшүсмерләрнең инде алар күбрәкләре тыелган җирдә су кыйналар һәм башлары белән чумып